Алар акыллымы инде синең сорауларга җавап бирә алырлар микән? Походу бәреләр мине белмим. Дишларны подставлять etmeymiz немерами. Бигрәк мине дуракка чыгарып калдырды, булдымы? Error тин. Сөйли башлаганча. Барызга да сәлам. Шалтыратма тапшыруның чираттагы чыгарылышы һәм аның алып баручысы Минлия Кадырова. Безнең бүген кунагыбыз Рамил Шәрәфиев. Сәлам, Рамил. Сәлам. Хәлләр? Яхшы белән генә. Дусларың, контактларың күпме? Әйт әле телефоныңда. Карап әйтимме? Юк, булай 4000, 5000, 10000. Хәтерләмим, 1000 чамасы бардыр. Алар акыллымы инде синең сорауларга җавап бирә алырлар микән? Синдә бу исемлектә бар икән, күзәтеп тот. Бәлкем бардыр. Уенның кагыйдәләре бик гади. Мин сиңа сорау бирәм. Ул сорауга син җавапны беләсеңме, юкмы, безгә кызык түгел. Иң мөһиме синең дусларың белергә тиеш. Бер сорауга Дус кынамы? теләсә кемгә шалтыратырга мөмкин без әйе. Җитәкчегә мәсәлән. Әйе. Була бит. Ансын үзең карыйсың инде. Синнән торам. Әгәр дә 2 тапкыр сорауга дөрес җавап бирмиләр икән, сине без ток белән сугабыз. Менә монда. Ярый. Тикшереп карап тормыйбыз. Юк. Телефоныңызны миңа бирегез әле зинһар өчен. Беренче сорау. Футбол кайсы илдә барлыкка килгән? Син үзең футбол уйныйсың, шуңа күрә без шундый сораудан башлара булдык. Бу сорауга җавапны беләсеңме үзең? Беләм. Аха. Әйтергәме? Юк, әйтсәң дә була. Юк, әйтмим. Ярар. Аделина. Беләмме бу сорауга җавапны? Юк. Аделина 3L белән язылсын. Анда Адель футболист Рубин дигән малай булырга тиеш, менә ул белә. Адель футбол автогына бар. Юк. Так, Адель Мухаммедзянов футбол. Әй. Шалтыратабыз әйме адам. Бу профессионал футбол. Бу Рубинда уйнаган профессионал футболчы. Хәзерге заманда ул балалар тренеры булып эшли Казанда. Арча егете, татарча сөйләшә бик әйбәт. Димәк, шалтыратабыз Адельга. Синең 1 минут вакытың бар име? Валейкум ассалам, ничәләр? Аллаһка шөкер үзендә. Яхшы, Аллаһка шөкер. Кара, мин бер тапшыруда утырадыр емеме? Монда сорау бирәләр. Әгәр дә мин сорауга дөрес җавап бирә алмасам, миңа ток белән сугачаклар. Сорау мондый, футбол кайсы илдә барлыкка килгән? Ашыкмаяма җавап бирә алдан, уйлай бәтләп. Футбол. Мин прямой эфирда, что ли, получается? Син прямой эфирда, е. Так, футбол. Тагы бер сорау әйт әле. Футбол кайсы илдә барлыкка килгән? Футбол кайсы илдә барлыкка килгән? Англиядә. Все, рәхмәт җавабың өчен. Ага. Мин сиңа җавап бирермен, яме? Бирмәсәм, димәк, ток белән сукканнар инде мин. Давай. Ассаламу алейкум. Димәк, Адель сиңа футбол Англиядә барлыкка килгән дип әйтте һәм бу дөрес җавап. Ура. Күп кеше Бразил белән бутый. Нишләптер? Чөнки алар бит футболны яхшы уйныйлар. Ләкин иң беренче футбол, ялгышмасам, 1800 елда Англиядә барлыкка килгән иде. Киләсе сорау. Булай яңгырый. Австрияның баш каласы. Австрияның баш каласы. Так, Азат Галимов. Беләм икән бу сорау җавабын. Юк, ул полициядә эшли алар, башка төрле әйбер белән. Башка яктанрак. Башкалар өйрәнеп тормыйлар. Азимҗон Мамаджонов. Азимҗон Мамаджонов юк, ул плов пешерә торган кеше. Ул, наверное, үзенең башкаласын гына беләдер. Каян килгәнен. Вадим Захаров җырчы. Дишларны подставлять etmeymiz немерами. Юк. Алар бит музыка өйрәнәләр, граффити. Бар Гөлнар Бархан. Кем? Ул ресторан җитәкчесе юк, ул да белми. Син бүтән контактларны беләсеңме әллә кем икән? Син бармы? Хәтер бик яхшы. Бармы син шундый номерларың теге? Ой, белмим истә түгел дигән. Зарина Хасаншина, беләм икән. Җырчы Зарина Хасаншинамы? Юктыр. Зулька. Зульфия Шайдуллина. Юк, бусы башкасыдыр, наверное. Белми, Зулькада. Юктыр. Так. Ну, Илсаф абый бармы мәсәлән? Илсаф абый? Юк, ул да белми. Я мен теге белми дип уйлыйм мин. Бу беләдер дә. Сосмак, Илмир. Илмир Сосмак. Юктыр. Әйе, башкасын. Илназ Ваказов бар. Илназ Ваказов. Әйдә, шалтыратабыз. Илназ Ваказовка шалтыратабыз. Бу
танылган алып баручы Фәни Ваказовның 2 туганының кеше Сабада үзешчән дип әйтсәк, мәсәлән, инде эшмәкәр. 1 минут. Австриянан башкаласы. Сәлам, Рамиль. Сәлам, ничәләр? Әйбәт, Аллаһка шөкер үзегез. Яхшы. Кара, мин бер тапшыруда утырам, 1 минут вакыт бар минем, әгәр дә сорауга дөрес җавап бирмәсәк, тук сугачак миңа ха. Әйдәгез. Ашыкма түлке, ашыкмыйча уйлап әйт, Австриянең башкаласын әйтергә кирәк. Австриянең башкаласы. Флагын беләм, ике яктан да кызыллы флаг, уртасында ак, ну, нин хәтерләмим, башкаласын хәтерләмим. 5 секунд. Так, уйлап торыйм әле. Анда уйный Давид Алаба шунда уйный, например. Бу тоже футбол белән кызыксына торган, кстати. Австриядә. Вена түгел микән? Белмим, яраш, шулай дип әйтеп карыйк. Ага. Рәхмәт, шалтыратырмын Нарима. Исән калсын. Давай. Мин белмим бу әйтәм. Я Вена булсын. Вена булай да, Илназ шулай дип әйтте, һәм бу дөрес җавап. Әйе, Илназ молодец, сине коткарып калдым. Бу авыр ижазадан. Татар халык мәкаленә ышансаң, кыз баланың ничә анасы булырга тиеш? Яисә ничә анасы? Ничә анасы? Бар шундый татар. Мәкалләрдә мин гомумән көчле кеше түгел. Менә әйтә табык көчле кешене. Кем була алар икән ул? Мәсәлән, Берәр татар теле укытучысы, мәсәлән. Бәлки берәр. мәсәлән, Илнат Фархуллин мәсәлән. Юк, ул андый ниләр белмидер. Кем мәкалләр белән сөйләшергә ярата безне? Мәсәлән, Зөлфәт Зинуровка шалтыратсак була. Кстати, Әйдә. шалтар парыз мәйдә? Шалтыратып карыйк. Кем дип язылган исеме? Зөлфәт Зинуров дип язылган. Ул бик. Шалтыратабыз Зөлфәткә ел белә. Зөлфәт белмәсә, Өмет юк инде бу сорауda. брат, сәлам. Кара, мин Татмедида бер проектта катнашып утырам, съемкаларда. Менә сорау бирәләр, әгәр дә сорауга дөрес җавап бирмәсәм, ток суга миңа. Миңа бер көнне бер шалтырып Шулдыр инде. Кара, кичә мин алмадым аны, сорау мондый, татар халык мәкаленә ышансак, кыз баланың ничә анасы? Татар халык мәкаленә ышансак, кыз баланың ничә анасы? Походу, Вариантларым бар. походу бәреләр мине белмим. Вариантлар юк. Юкмы? Баланың ничә анасы? Ну, татар халык мәкаләләрендә бит инде уй ана бар. Уй анасы бар. Ике булаш теле. Ну, әгәр дә тирәнгә кереп китсәң, теге анасының анасы бар, ала дәвами була инде. Теге әни бит инде. Ну, мәкаләләргә шансаң, ана дисәк, әкиятләр. 3 секунд Зинур. Әйдә, 3 секунд калды, әйтте. Әйтмә булса. Икәү дигән уй ана һәм ана. Я. Ике ана. Сине әле токсик дөрес булмаса, әмма тагын бер нең шансың булачак. Нигә мин булай дип әйтәм, чөнки ул дөрес җавап бирмәде. Кызганыч. Икәү генә түгел. Әйе, тагын бер кеше. Шулаймыни? Кем тагын мәкаләләр буенча Кем безнең? белә? Бәлки Айваз беләдер, менә миңа калса Айваз. Мин беләсезме, кемгә шалтыратырга мөмкин, мәсәлән? Татар китабы йортында эшләүче Айгөл исемле бер кыз бар. Ул андай белән белергә тиеш, минемчә. Без чөнки аларда да бер катнашып алган идек. Анда андый берләрне минемчә күбрәк беләләр. Ләкин ул шагы яшь, бәлки ул андый борынгы заман Ул элеккерәк. мәкаләләрен белеп бетермәскә дә мөмкин. Шуңа күрә. Син үзең дә белмисең сорау җавап нәме? Юк, тохтында сутырып карасы килә. Шуңа специаль берәр белмәгән кешегә шалтыратырга машында. Так. Кемгә шалтыратып? Бер кызыграк кешегә шалтыратып. Иркә. Иркә. Алмагыска мөмкин трубкасын. Мин теге сөйләшеп утыра торган кешене. Так, Әйдә, Рөстәм абый Закировка шалтыратабыз. Давай. Ул сөйләшергә ярата. Татарстанның халык артисты, якташ безнең. Менә, һәм син аны бик яратып тыңлыйсың, Айдан Җырарым, кайсы номер икән? Беренчесе. Так, Кстати, Рөстәм абый эстрадада бердән-бер әле дә WhatsApp булмаган җырчы. Ул кнопкалы телефон белән җырлый. Ләкин аны кемдер әйтергәм, Instagram бар дип. Аның кызы алып бар Instagram. Кем белмидер, бу сезгә шундый яңалык. Эксклюзив яңалык. Язып чыксагыз булыр итеп. Рөстәм абый. Бәлки берәр мәҗлестәдер. Миңа кызың әниң белергә тиеш, кстати. Юк, андый Белмим. белмим. Все кызганыч Рөстәм абый трубкасын алмады. Иң кызыгы ул шалтырата башлаячак әле, монда кичкә кадәр алмаган трубканы. Так. Кем булырга мөмкин? Алда барабыз. Ильяс Газизов. Белмим. Менә әйтә алмыйм. Мәкаләләр белә ул. Ул күбрәк ничектер теге фильмнардан ниндидер
кисеп алганнан фаринзалар белән сөйләшергә ярата. Ниләрне мәкаләләрне әйтә алмыйм менә. Кода. Кода юк, кода белми. Кода бу минем группадаш егет. Бик актуаль номер бар менә корона тест дигән. Корона тест шалтыратып карабыз. Куян бар. Куян юк, куян белми. Куян ул куян сата торган. Лакос хатыны. Нәрсәгә син лакосның хатыны? Алмаз коллега бер юлы телефоны сүндә, дер концерттан кайтып эшлим шунда. Ил минем каршыда, мин аны шулай сохранить куйдым әйтәм. Анда миндә кирәге чыкса дип, шуңа күрә алар икесе, алар хәтта телефонда да икесе яныштыралар. Ленар яшен. Әйдә Ленар яшен. Шалтыратып әле, по приколу. Сукса сугайын түгә. Яшен суксын инде. Ленар яшен ул Шәп җырчы. менә. Ленарлар гомумән шәп җырчы. Ленарлар яшен бишәр. Бер Бер халык артист алмады, икенчесе бар. О, Ленар, салам. Хәерле көннәр. Ничек хәлләр? Яхшы. Яхшы. Брат, 1 минут вакыт бар име? Ага. Бер тапшыруда утырам. Әгәр дөрес җавап бирмәсәк, сорауга ток сугачак мине. Әзерме? Да. Татар халык мәкаленә ышансак, кыз баланың ничә анасы була? Син бит инде кыз бала турында җырлаган шуңа, нәгә тиш. Нәрсә дисең, какой вопрос? Татар халык мәкаленә ышансаң, кыз баланың ничә анасы? 2 дигән җавап булды, дөрес булмады. Монда сон әйтергә кирәк, да? Әйе. Ничә кадәр? Белмим, андый бер юк монда. Безнең просто 5. Просто 5. Я басманы. Ярар, нәрсәгә 5 просто әйтеп кенә карай инде. 10 секунд вакыт бар. Брат, йөрәкне тыңларга кирәк. Ярар, аңладым. Рәхмәт. Давай, рәхмәт ема. Ленар яшен 5 анасы дип җавап бирде һәм әлбәттә дөрес җавап түгел. Һәм кызганыч Рамилне таксы. Башка сыктырасы килмиме? Ю, нормально. Ну, кирәк, рәхмәт. Ну, все булды. Менә дә төште теге. Беләсең киләме җавабын? Кирәк, әлбәттә. 40. Анасыга 40. Кыз баланың анасы 40, 41-се чыбык дип әйтәләр. Кем язган? Халык әйткән. Анасыга чыбык. Имештер хатын кызны инде кыз баланы надымны шулай әйбәтләп тәрбияләргә. Чыбыклап торды. Әйе. 40 нәрсәгә? Отстань. Error. Син мин уйлап тапкан мәкаль түгел ич бу. Яра ток суккач бөтен кеше шуны сорау бирә инде. Сибек. Келесі сұрау былай. О, бұл ең яртқан сұрау болды әлі менің, кстати. Спорт машинасы Ford Mustangның эмблемасында нендей хайван ясалған? Тумысым бөтен кеше белә инде. Юк. Кім? Нәрсе ясалған? Әйтмим инде. Әйтсәм, ярамый. Бөтен кеше белмей, мәсәлән, әйдә шалтыратабыз. Әйдә, Камил Кия дигән автосалонда эшләүче егет. Давай. Давай. Камил Кия. Син Кияда йөрисең шабит? Шуңа син Камил Кияны беләсең. Әйе, ул бик яхшы егет. Хәзер ул анда эшләми, ул хәзер гомумән машиналар сатып алу һәм сату белән шөгыльләнә. Спорт машинасы, яма, Ford Mustang. Здорово. Камил, салам, ничекләр? Салам, ярузы. Яхшы, смотри, я тапшыруда утрам, әйме? Ага. Ровно 1 минута. Если неправильно ответим на вопрос, то меня током шарахнет. Ага. Машиналар буенча сорау. Сразу син искә төштең инде. Ford Mustang спорт машинасы, именно спорт версия Ford Mustang'га, әйме? И на эмблеме нинди хайван ясалган, нинди хайван эмблемасында? Сейчас, Рамиль, что-то на время есть? Минут, на секунд 10, я подумал просто. 10 секунд есть. То есть Ford Mustang спорт машина. И какая эмблема? То есть на эмблеме нинди хайван ясалган? Ат, үгез, бузау, белмим анда, тышкан. Ташбака может. Ford Mustang. Исеңә төшер, син бит инде выкупаешь автомобили, продаешь, может, Mustang эләккәне бардыр. Лошадь изображена. Ярар, рәхмәт. Давай. Йо, бу дөрес җавап түгел. Син әйтәсең бөтен кеше белә, менә Ford Mustangның спорт машинасында анда ат түгел. Бәлкем сез актанышта башка хайван рәсеме куйгандыр да, шуның белән җөргәндер. Юк, әйдә. Сезнең авылда Ford Mustang. Каян актанышта Ford Mustang. Ат может йөргәндер, но Әйдә, монда Лилия Кадирова дигән кеше бар. ул точно белми. Чөнки ул актаныштан. Так, Лилия Тамада. Мәгълүмат әйтте. Да районга бер нинди бәйлелек юк. Яра, Лилия Тамада.
Жоқ, қоям білсін машина. Мен хатırlamаймын да кім болуға мүмкін екен. Айда шығып әлі, может. Айда шығабыз. Мәдина. Мен Жоқ. егіт кіші. Марат Мұхминов бар міне. Жоқ. Мариналар керек ми? Айда Медхат абый. Жоқ, ол менің абый. Дядя деп етеген. Андай машиналар білен ғылмен қызықсынмейдір. Мирзаянов бар. Жоқ, ол да білмейдір. Тағын шалайды, бір-екі гіне. Так. Адым асқа. Үмітсіз бар мында. Кім ол үмітсіз? Білмеймін. Біз таптық Рамилдің білмеген бір номерін үмітсіз деп жазылған. Ойын күлкімен yazылғандар. Мен бір елі шалда дос егіт бар ие, Инсаф есімді. Нәсәгәдір құтырттықта мұны қад. Мен мұның телефонын твароклы пельмен деп жазып қойдық. Нәрсәгәдір қатылы. Бір елі қапатымда отырабыз. Мен айтам, сенің номерін өкқа шықтар деймді. Ұныттым, шай деп Захран еткенде. Қай іздейбіз, Инсаф деп іздемейтінде. Жоқ, Рахимжанов деп іздеп қарайым. Мен айтам, шалтыратар мен адазын жіберейін. Тігі шалтырады ебірден экранға твароклы пельмен деген. Шықмасына деген. Оны деп та бере аламын өзі екен. Так, кеттік дальше. Пушкин Ренат. Жоқ. Ғали Аскармей ма? Йо, Пушкин. Қоя Пушкинден? Рәдиф бар, Ахмадиев. Жоқ, Эдер Өзел Ахмадиевқа шылдыратабыз, абысына. Міне, еске түсті. Ол машиналар білен бейт алмайм, Қазақстан екен. Неге біздің шылдыратабыз? Ол шындай оқымышлы кіші. Бик. 1 минут. Попытка номер 2. Ташын алып балаларды. От түгіл деп етіп қойым, сразу бошы бұтылмасын от мүлі. Мұнда білесің мен ең яқшысы кімге шалтыратыла керек. Кім офиста шлі, қамы интернетті бар қашысы. Әйе. Мен специально алдыға шалтырап, менге қызығы біте шәк тапшырын. Біздің еуандай қағайдалар, ярамай деген. Қызық түгіл бітінде, әгерді бітің шой деп біле башаса. Алмады, Розаль. Райл Садриев. Йоу. Райл Садриев андай сұрауларға жауап бере алмастыр. Райхан типичный. Типичный деп жазған. Райхан есеблі блогер егіт бар Қазандыққа. Типичный дарын олай ма? Типичный деп несәдір бар яғни шының номер ол. Так, Рамиль Садыков. Әйде шалтыратаңға. Давай, Рамиль Садыков. Рамиль Қазанда көшемсіз мейлік білен шығын тұрған агентствосы бар ағымызының. Бик оқымашылы бек кіші, ауылдаш мен. Үш қыз әттейсе, ялышмасам үші болай. Машинасы ненде? Шunu айтсын бізге. Toyota. Так, ярар. Білә деп үмітләнәбез инде. Жоқ, бұл түгел. Рамиль Садыков дедім бетсен. Рамиль Садыков арша егетіп, біз амына бірге права оқыған. Бұл сен қашалтырта бошырлар инде. Яра шалтырата. Так, Рамиль Садыков. Все. Айда. Мені шалтыратадыр енді ол. Бәлки. Бәлки мені шалтыратады қам. Рамиль Мустанг спорт машинасы. Енді емірем. Где-то тегі параллель вселенныйда. Инстаграмда опалап, мен айтып отырған үшін комментарий yazалар. Мотор тіп отыра білмейсің мәлі дейді. Мен жойлы бет жойлы тұрады. Әлбәтті Елен мен де сұрау алушы отырға тиішті өң алайып тұрып. Қонақ отырса керек дейді. Хоть әләншік отырға яр. Мен де шайтып отырғым бүгін күлмәктім. Әйда, болмады. Сделкада ақырсы. Фатир сату алу өзіңіз біраз бик актуаль. Хитріклеш. Так, Рамиль стоматолог бар. Мен стоматолог, алар бик оқылы кішілер, кстати. Ну, олар оқылы машинада түгіл. Әйда Ленар Зарипов дегенге шылтыратамыз. Давай, ол тоже стоматолог, әйма? Менің кішілерін шол девалы әр вақытта. Ленар кім дейдің? Соңғы бір. Ленар Зарипов. Зарипов. Ал машиналармен қызық санада. Ялышмасам. Алло. Ленар, сәлем. Рамиль, сәлемшік. Аллаға шүкір өзіңді. Аллаға шүкір, тоже яқшы. Қара, мен тапшыруда отырам, біздің ровно бір минут вақыт бар. И сұрауға жауап беруге керек. Егер де сұрауға жауап бермесең, дұрыс етіп, сен меңа токсуға шақ. Попробуем ма? Ford Mustang спорт машинасының эмблемасында ненде хайван жасалған? Ат түгел, точно ема, оказывается. Ford Mustangта ат дейін, но спорт версиясында башқа хайван жасалған dey. Вот шуны надо нейтерге, білдірге. 1 минут, қазір 30 секунд терес қалғандыр енді. Спорт машинасы Ford Mustangның эмблемасында ненде хайван жасалған? Какое животное нарисовано?
Мен ат деп ойледім, тоже ат болмады ол, короче. Дұрыс жауап бермедік. Другое животное. Башқа хайван. Елан ясалған. Все, рахмат. Рахмат, ема? Давай. Мен туайым аңа шанам, чөнки мен бүтін тішлерімді аңа шанам, һәм әлі де елан деп жауап беріп қарайық. Форд Мустангта елан түшірілген деп айтты бізге Ленар Зарипов. Һәм бұл дұрыс жауап. Міне, айттым еш, ат түгел. Біз аралғата барамыз қан біздің шиыраттағы соңғы сұрауда түгел, бұл берім деп әтірі керет. Қазір бұсы вақытқа түгел, сені шалтыратасың кішіге, һәм шушу берімнің үтәрлік кішіге енді. Аңладың ма? Жоқ, әйтсен берімді. Бегек мені дұраққа шарып қалдырып оным ма? Мұса Жәлилінің жырларым сіз шытып үйрегімді шығарының бір строфасын сілерге, бір куплет. Строфа? Строфа деп әтілейін екен ол шығырды. Мен өзімді китап радиосында ши башашқына білім. Куплет ол жырдағына бұла екен. Кіма шалтыратабыз, шығырлар білуші керек бізге. Әбри фендімді, башқа кішіні білімді. Әбри білем екен? Құташ ма? Айда. Не? Фураж бар, рания, фураж. Фураж? Аңа шалтыратсақ. Ол кішісі білейін анды шығарларыны. Тек тағын кім бар еді? Башта қарап қарай? Рошания Пакибет. Йоу, сатуши кіші. Рафил болмай? Жоқ. Ол актерға оқыған кіші. Мен қалса біледірдерім. Рафис Калимулин. Сен де режиссер оқыра. Рафис Калимулин жоқ, білмейдір. Ол өзінің жырларын көбірек атлап, аның қатыр бит башқаға юнелген. Риваль Хисматуллин бар міне? Ол келер яза тұран кіші, ол білмейм. Ренат Ғали Әскәринді. Ну, айда енді. Әйдәрін ұтқа шалтыратып Йо, ол өзінікін біле, ол кіші. Мен қылым өзінікін де білмейлі. Ана шайын толар сөздерге шығар. Сөйлей башлағанша бір минут лақсыз. Қайтамда уақыт керекті ғой? Йо, бәрі шалтыратып. На всек екінші папыттан аңа шалтыратып. Ренат Інікәш. Жоқ. Ол точно білмей. Так. Кім ол Мұса Жәлилерге де мүмкін өрді? Роберт Исламов. Жоқ, ол. Рүстәм Сағдиев. Жоқ, білмей. Ол башқа өлкәдә шитран кіші. Менә шушы өлкәдә шитран кіші, кстати, электр энергиясымен тәмин итә безнең авылны, районны. Так, Рүстәм Ғали. Ол жоқ, ол башқа күн эшләнмәләр шитран егет. Рүстәм Жизни бар міне? Жоқ, ол да білмей. Ол газ белән шөгыльләнә кіші. Бар ма сен міне 100% біле деген кіші шушы Хәтерләмим бит, менә аты контакт. Бір авыл утыра деген сүз бит. Салават Хабиб театр бар. Тинчурин театрында уйнай тұрған Салават Хабиб. Ақтан шегіт ол. Жоқ, айсырдырам. Фәнил Орша Рыбак. Жоқ. Фәнис Арафиев. Жоқ, ол точно білмей. Так, Фәнис Файзер. Ол да білмей. Ланып тұрмай. Фәрит, сеңа Рамил Садыков шалтырата мені. Үзіп қойын де, жоқ, аны білмей. Ол шығырын ісілемін Машина бойынша қояқ. Қажи Илдар. Жоқ, көрші егеті. Әйді, неге? Ренат Ғали Әскәрге. Шалтыратып қарайық әлі. Бәлкім ол әлігі шиғырының бірер строфасын сен айтмышлей қатырлейдір. Шалтыратабыз Ренат Ғали Әскәровқа. Алло. Сәлем, брат. Сәлем. Ешқалар. Әйбәт едің. Ярай. Нәсә, мені... Сұрау, сұрау. 25 декабр мұшты болдысың? 25-ші, жоқ шоу. Әйді, сеңа сұрау. Давай. Мұса Жәлилінің жырларым сіз шытып үйрегімді шиғырының бір строфасын сөйлерге керек. Сөйлемесең сен меңа ток соғашақ. Декабр ерунда мұнда. Декабр ерунда. Мұса Жәлил шиғырында жоқ? Понятно, қазір зірі шалтыраттан пақылы. Жоқ, жырлара. Сіз шытып үйрегімді шиғырының бір строфасын сөйлерге керек. Истеме? İl turunda şeşek attığız. Soyma? Bilmem bitmeyin. Şol buğay. İyi de söyle birersin. Конечно, jırlarım siz şatıp yüreğimde il turunda şeşek attığız. Kupma bolsa sizde güç hamiyatın şul kadarlı şiirde hakkıdır. Sizde benim bütün tıyılarım, sizde benim kırsız yaşlarım. Üzülseniz min de unutulurmaz, yaşsanız min de yaşarmaz. Diyen Musa Jalil. Allah'ın rahmet. Şiirler zapanmayım bu şiirine. Allah'ın rahmeti olsun.
Мен сенің турда мен хәтле фикер итмәдем, конечно. Бу нені карасаң, шоуны карасаң, бу җирне хәтле килеп җитсәң, гафу ителгән буласың инде. Мин ителгән булам, наверное. Потому что башында әзрәк кенә әйтеп ташлам, әйтәм, мин үзеңнең шигырьләреңне яттан бирә алам, ди шигырьләрне белми дигән идем. Yok, bilemiz. Allah'a şükür. Ярар. Рәхмәт, син мине коткардың. Давай, kızlarga selam et. Ярар. Сиңа да сәлам. Сиңа да сәлам әйтә бөтен кызлар монда. Алар монда бик күп, берәү икәү өчәү дүрт, бишәү. Rahmat bizdir. Давай. Ассаламу алейкум. Пока. Ренат, 2 строфаны сөйләтү мусың? 2-не сөйләде бит әйме? 2-не сөйләде. Менә молодец, син көлеп утырасың Ренаттан. Ренатка афәрин, Рамилгә афәрин, чөнки аны бүген бер генә тапкыр токсукта. Рамил килгән өчен рәхмәт. Пока. Да берәй җавап сүзләр әйтергә кирәк. Юк. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сез булмаса. Чакырганыгыз өчен андый сүзләр кирәк түгел. Пока барыгызга. Шалтыратма, башка шалтыратма.